Серле әкият. Гали Рәхим хикәясе. Моннан күп заманнар элек кояш баешыннан, кояш чыгышыннан, төн яктан, көн яктан килгән 4 юлның кушылган җирендә, иң сахра уртасында ялангач кара таштан өелгән биек тау тора иде. Бу тауның башына шулай ук кара таштан нык бер бина салынган иде. Бу бинаны тышыннан караганда почмаклары саен күккә сузылып торган манараларына карап, патша сарае дип уйларга мөмкин булса да, күңелгә курку сала торган кара төстәге тәрәзәләренең сирәк һәм вак булуы аны зинданга охшаталар иде. Бу сарай зиндан турысында халык телендә әллә нинди сүзләр йөри иде. Анда имеш, әллә нинди явыз диюләрнең теләге буенча бик матур бер хан кызы ябылган. Аңар имеш, үлгәнче шушы сарайдан чыгарга ярамый. Имеш, аны сарайында падишаһларга да сирәк насип була торган кадер-хөрмәт эчендә тотсалар да, сарайның тышына аяк та атлаттырмыйлар, хәтта тәрәзәләреннән каратмыйлар. Кайбер кешеләр шулай сөйлиләр иде. Ләкин кайберәүләрнең сөйләвенә караганда, хан кызы бу зинданга үз ихтыяры белән ябылган имеш. Гомере буе һич берәүгә йөзен күрсәтмәскә, һич берәүне сөймәскә ант иткән имеш. Араларында хан кызының йөрәге таштан имеш, тәне дә мәрмәр таш шикелле салкын, имеш, әллә нинди диюләр, явыз көчләр аны сихерләп шул хәлгә төшергәннәр, имеш дип сөйләүчеләр дә бар иде. Халык шулай төрлечә сөйли иде. Ләкин берәүгә дә эшнең дөресе билгеле түгел. Чөнки моңар кадәр әле һичбер адәм затының тау башындагы сарайга якынлашырга батырлык җиткәне юк иде. Тауның әйләнә тирәсен каплап алган куе чытырманлык, текә тау кабыргасында теш-теш булып чыгып торган очлы ташлар, сарайга менәр өчен тау кырыенда һичбер юл әсәренең булмавы, сарайның калын тимер ишекләрен саклый торган кара тәнле, зур гәүдәле, ялан кылычлы сакчылар, сарайга кереп аның серләрен белүнең бик ансат эш булмаганын күрсәтәләр иде. Кешеләр бу сарай хакында ничаклы төрле фикерләрдә булсалар да, бары бер генә турыда сүз куешкан шикелле һәммәсе бер төсле сөйлиләр иде. Бу хан кызының матурлыгы турысында иде. Хан кызы матур иде. Аның матурлыгында һичкем шик тотмый иде. Кайсы бер караңгы төннәрдә сарай эчендә ялт итеп ут янган чакларда, кайбер ерактан күрә торган үткен күзле кешеләр сарайның тәрәзәсе турысында хан кызының тулылык, өлгергәнлек соң дәрәҗәсендә булган матур йөзен, озын килфекләр астында моңлы кара күзләрен күргән күк булалар иде. Алар әллә чынлап күрәләр, әллә хыяллары гына аларга хан кызының матур сынын күз алларына китереп күрсәтә. Бу мәгълүм түгел. Ләкин һичкем аның матурлыгында шик тотмый иде. 3 атаклы шаһзадә бу яшерен хан кызына колактан ишетү буенча гыйшык булганнар иде. Аларның берсе Һинд мәмләкәтеннән, берсе Мисырдан, берсе Чиннән иде. Алар үзләренең туган илләрен, сарайларын, җарияләрен ташлап, хан кызының сарае янына килгәннәр, менә инде ничә еллардан бирле өметләрен өзмичә, мәгъшукаларының сараеннан чыгуын, күрүен көтеп саклап яталар иде. Бу 3 шаһзадә караңгы, айсыз кичләрдә шыпырт кына бер-берсеннән яшеренеп азаплана чатырманлыкларны үтеп, ташлы тауның итәгенә киләләр. Мең бәла белән көчләре беткәнче ялангач ачлы ташларга тырмашалар. Хәлдән таеп егылгач, артык өмет, мәгъшукаларының күләгәсен генә булса да күрү өмете белән якты күренгән тәрәзәләргә күзләрен күтәрәләр. Йөрәкләреннән чыккан ахларын шунда таба җибәрәләр иде. Ләкин аларның бу газапланулары һәр вакыт өметсезлек белән генә тәмам була. Ачык күз яшьләренә бары күк йөзен тутырган якты йолдызлар гына шаһит булалар иде. Бер вакыт Чин шаһзадәсе үзенең 100 меңлек гаскәрен алып килеп сарайга һөҗүм итеп тә караган иде. Ләкин гаскәр һичбер эш кыра алмады. Ялан кылычлы кара тәнле сакчыларның бер кылыч булгаулары алдында 100-меңәр кеше җил белән үрелгән мамык шикелле чәчеләләр, бары аларның канга буялган җансыз гәүдәләре генә очлы кара ташларга асылынып калалар иде. Ничә еллар үтте. Шаһзадәләрнең шомырт күк кара чәчләре арасында ак чәч бөртекләре күренә башлаган иде. Әмма алар мәхәббәтләренә һаман да тугры калдылганнар.
Хан кызының сарайы янынан китәргә уйламыйлар. Һаман көтәләр иде. Менә бер вакыт, аяз кояшлы көндә, нәкъ төш вакытында күк күкрәгән шикелле тавыш бөтен җирне дерелдәтте. Һавадан яшен төшкән күк булды. Берничә минутка өстендәге сарайы белән бөтен тау кара төтөнгә капланды. Төтен таралуга, куркынган һәм гаҗәпләнгән шаһзадәләр күз алларында йөрәк яргыч күренешләр күрделәр. Тау ярылган, серле сарай җимерелгән, күзләрне чагылдырырлык алтын киемнәр кигән мәгъшукалары хан кызы алларында басып тора иде. Ләкин нинди кыяфәттә? Аның биле бөкрәйгән, битләре җыерылган, күзләре чокырланып эчкә баткан иде. Бу хәлне күргәч, Чин шаһзадәсе ах итеп җиргә егылды, тузанда аунап чәчләрен йолкып еларга тотынды. Мисыр шаһзадәсе хан кызын күрергә өмет кисте. Шунда атын иярләп мәмләкәтенә китүче булды. Күп заманнар үтмәде, аңар атасы күрше падишаһның кызын алып биреп, бик зур туй ясаганнары ишетелде. Һинд шаһзадәсе исә, башын түбән салып, күзләреннән яшьләрен тамыза-тамыза кайтып китте дә, Гималай тауының башына менеп, яңагына таянып уйга талды. Ул фирүзә төсле күккә, зөбәрҗәт шикелле яшел тауларга, ялтырап яткан суларга карый да, дөньяда булмаган бәхет турысында уйлана, хыяллана иде.